табигать тарафынан хатын-кыз назлы, нәзакәтле, йомшак булырга тиеш диләр. Әгәр дә сине язмышың көчле ихтиярлы, каты куллы, ныклы итеп яраткан икән, ул вакытта нишләргә соң? Әлбәттә, язмышка буйсынмыйча хәлең юк. Бүген безнең кунагыбыз әнә шундый көчле ихтиярлы ханымнарның берсе. Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумы директоры Рушания Сәүбанова. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, исәнмесез, Рушания ханым? Исәнмесез, Замира? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Сезне безнең студияда күрүебезгә әлбәттә без бик шатбыз инде. Сезнең белән сөйләшәсе килү теләге минем инде үземнең дә күптән күңелемдә яши иде. Чөнки беләм, Казанда шундый сәнгать техникумы бар, халык сәнгать һөнәрләре техникумы бар. Һәм беләм, сезнең язмышыгыз да үзенчәлекле. Һәм миңа калса, безнең тамашачыларыбызга нәкъ менә үрнәк алырдай, үзенә мисал итеп китерердәй язмышка, тормышка иякшесез, Рушания ханым. Әйдәгез, әлбәр турында да бәйнә сөйләшик әле. Бала чактан һәрбер кыз бала мөгаен артист булырга хыялланырдыр, бәлкем башка төрле күз алдына китерәдер. Сез кем булырга хыяллана идегез бәләкәй чагыгызда? Минем хыялым милиционер булырга иде. Элек инде шундый хыялым бар иде. Мин үзем Чирмешән районы Туймәт авылында туып үсеп, 6 балалы гаиләдә, зур гаиләдә без тормышка килдек инде, Аллага шөкер. Туган җанлы булып, матур итеп үстек. Минем бит инде күңелдә инде бик каты бар иде инде милиционер. Каян килде милиция һөнәренә мәхәббәт? Менә элек кинолар бар бит инде, бик яхшы тәртипле, алар бик тәртип саклаучы кешеләр бит инде. Шул милицияна барды да әти мине бер 15 минут тыңлатып торды, анда ничек сөйләшкәннәрен. Мен ул яман сүзләрне ишеттем дә. Әйтәм, Алла сакласын дип кайтып киттем. Миннән булмыймы буласыңмы диде, юк дидем. Әйтәм, шул тәрбиядән киләдер инде ул, тәрбиядән. Әтиәнегез нинди һөнәрияләр иде? Әтиәнем минем, әтием инде 44 ел трактор бригадиры булып эшләде, бригадасында. Кешеләр белән шулай эшләп, вакытлы шул председательләрне дә алмаштырып торды инде, алар отпускларга шунда ялларга киткәндә җитәкче урыннарында эшләде. Әнием шул колхозда, аннары соң танылган сыер савучы булды. ВДНХ-ларга килеп, зур урыннар алып, почет такталарында торды Чирмешәндә. Менә туганнар арасында сез ниченче бала булып дөньяга килдегез? Мин 4нче бала булып дөньяга килдем. Миннән соң инде 2 энекәш туды. Минем әнием инде бик озак еллар бала таба алмады. 9 ел алар торалар баласыз. Алар бит инде төп йортта. Әтиемнең әле минем иң элегрәк фаҗигале тормышы башлана. Аның әнисе әтигә 6 ай булганда үлә инде, вафат була әтидән соң. Аннары соң әтиемне инде ярты ел язмый торалар. 1 ел яздырмый торалар инде. Исән каламы? Исән калмайды инде. Теге таныклык бирмиләр, язмыйлар. Рахитик була инде ул үскәндә. Шулай итеп әтием исән кала, үсә, Аллага шөкер. Аннан соң инде үгәй әнидән Сара әни белән инде үсә. Аның үзенең әнисе Нәсимә әби. Дөнья куйгачында Сара әби килеп, Сара әби үстерә инде ул. Ул һәрберсенә дә рәхмәтле. Үгәй әнисенә дә авырлыклар күреп үссә дә, картайган көненә хәтле әйтте инде. Барыбер мине үстергән бит, дөньяга авыр булса да, аның заманасы шундай булган дип әйтә килде инде. Ул барыбер үгәни турында начар сүз әйтмәйдер, шулаймы? Бәлки булгандыр инде аны үгәнинең инде. Булган. Җылап сөйләгән вакытлар да бар иде. Әтигә инде шул алар бәләкәйрәк булган бит инде. Алар ничә бала ятим калганнар әтигә? Алар үзенең үгәнинең инде 5 баласы, аның инде әти белән бергә туганнар бар бит әле. Әмин апа белән Ризаттин бабай дип иртәбез инде абый. Алар чит регионнарга чыгып инде, чит җирләргә китеп баралар. Монда теге торырга авыррак буладыр инде. Үгәни белән. Аннан соң үгәнидән инде тагын 3 энесе туа инде. Алар барлыгы 6 бала бергә үсәләр. Ул үгәнинең инде балаларын үстерешә. Алар барсы да шул гаилә кырып, берсенең даже баласы да булмады. Инде шулай итеп вафат булдылар инде алар. Әти соңгысын күмгәндә җылады. Мин бөтенегезнең яшәмәгән гомерен яшәячәкмен. Алла бирсә дип шул зиратта барып ялаганнары менә әле дә күз алдында.
соңғы энекешин көмгәндә инде алар барыр бит инде. Туганнар бит инде. Туганнар адында алар барыбер. Һәм менә шул фаҗигале язмыш ятимлек ачысын күреп үссә дә, ул барыбер инде үсеп, барыбер үз гаиләсен корып, кеше булган дип әйтәсең инде дигез. Анда бит инде элекеге заманда бит инде ул 5 почмаклы йорт инде, анда барсы да өйләнешкән дә, кайткан да торган, балалар тудырганнар бит инде. Менә әни дә килен булып төшкәч анда нәнине бик кайнанасы яратмаган инде. Шушы үгәни булай. Бала тапмаганга инде. Бала тапмаганга баласыз моны кайтарып кой дип гел әтигә тәнкил итергән булган инде. Аннары монда тип йортта йортлар салып калдырып, әти белән әни инде алар аерылып, икенче йортка чыгып, үзләренә 2 йорт салып кирделәр әле алар. Безне шулай үстерделәр. Аннары шул аерылып чыккач кына без киткәнбез инде. 9 елдан соң. 9 елдан. Алланың насип итеп. Әнинең инде шул иң яраткан Ислами апаның Махмутованың «Кырказлары артыннан» дигән җыры, инде уланы җылый, шуны җырлыйдыр иде инде. Ходай Тәгаләдән сорадым, шушы балаларны бирсә иде дип инде. Вот. 6 бала. 6 баланы дөньяга шартлап тудык. Әлхәмдүлиллаһ. Барыбыз да укып, кеше булып, дөньяга чыгып, күтәрелеп, Аллаһка шөкер. Менә шундый. Менә язмыш барыбер да ничек әйтәсең, Ходай Тәгаләнең үзенең кушкан бер сәгате җитмичә, язмыштан узып булмый барыбер. Сез ничек уйлыйсыз? Язмыштан узып буламы? Кеше үзе язмышын төзиме, ничек уйлыйсыз? Аны инде элеккегеләр әйтә бит инде, синең тәкъдирең маңгаеңа язган дип. Ну аны үзгәртергә була. Ул бит теге бер кеше әшәкләнсә, гел әшәкедә әшәкене бит инде тели инде. Бит үзгәрергә дә була бит. Син үзеңнән башка башла үзгәрүне. Яхшы якка үзгәр. Әгәр дә син, ой, бу кеше начар, бу шулай дип сөйләсәң, ой, бармый бит тормыш. Бу эш авыр, бусы хөкүмәтне сүксәң, башканы сүксәң, карбит инде бик күп социаль сетләр инде. Бөтенесен сүгәләр инде. Менә үз эшемдә үзем теге җилкән белән истирап баргач күрәсең. Хөкүмәтнең дә аның халык өчен тырышканын күрәсең, чит илләргә барып күреп кайтасың, андагы мөхитне. Әлбәттә безнең Татарстаныбыз гөрләп яши. Ул чит илләргә чыккач бигрәк тә күренә. Бигрәкләр дә күренә. Чит илләргә чыккач да шулай. Менә сез бала чакта 6 бала үстердем дисез, уртанчы балаларның берсе бит инде сездә бит. Үзегезгә бала үстерү белән тәрбияләү, ул бит зур гаиләдә берсен тәрбиялиләр бит инде. Сезгә шундый, сез бит булай да шундый милиционер булырга теләгәнсез, җитәкче рухы ул кичкенәдән үк килгәндер сезнең. Тәрбиялидегезме кичкенәләрне? Тәрбиялидем инде минем энекәшем инде ислам инде безгә күбрәк төште. Аны инде әни бик нык иркәләп үстерде. Аны тәрбияләп карадык, ну барыбер әни әйткән сүз генә анарга сүз иде. Әти әнинең сүзе генә. Безне бик тыңлап та бетермидер әле. Хәзер ничексең? Хәзер әлхәмдүлиллаһ инде әти әниләрне карап, тип йортта менә 3 бала үстереп яталар. Исламым белән чәчкәбез инде киләнебез үзебезнең туган апалардан да якын. Әти әниләрне зур хөрмәт итеп, менә әтиебезне соңгы юлга озаттылар. Абыйларны күмгәндә әти мин 90 яшымны тутырып беләм. Сезнең яшәмәгән гомерләрегезне яшәп диде һәм менә 90 яшына хәтле яшәп, шушы киленем белән исламым карап соңгы юлга озатты инде. Әнигез исән сау инде бу. Әниебез исән сау. Әлхәмдүлиллаһ, балалар тәрбиясендә һәр вакытта да кунакка киләләр. Мин аларны инде апалар белән менә җыйнаулашып инде санаторийларда бик күп йөрттек инде. Тәрбияләргә тырыштык инде, дөнья күрсен дидек инде. Мин инде Тинчуринга да, Камалга да нинди театрлар бар, нинди премьерлар бар, шулай алып килеп күрсәтәдер инде. Алар инде барсын да күрделәр, әлхәмдүлиллаһ. Бик элеккеге фаҗигалы язмышлары булса да, картайган көннәрендә алар бик бәхетле әти белән әни, әби белән бабай, дәвани белән дәвәти. Фаҗигалы язмышлар дип әйтәсезме? Әтигезнең балачак турында сөйләдегез, әнигезнең балачагы турында, нигезнең язмыштырында бераз сөйләсәгез. Әниебездә инде алар бит сугыш елы балалары инде. Менә 32нче елда дөньяга туа бит инде әни. Аннары соң сугыш еллары китә, ачлык вакытлары, алар балтырган ашап, шул авыр тормышта инде аякка баскан кешеләр инде. Аннан соң шул тормышланып бит инде балалар күрә алмаулары, балалар барсы да бик авыр инде. Ул менә бала алып кайта алмагач, ул бит авыл халкы бит әле гел сүзендә ишеттереп торгандыр инде. Ишеттерде инде. Иратта бит әле 9 ел буена барбыр менә әле ул теге түзеп дәшмичә яшәсә бер хәл, төрле хәлдә булгандыр язмыш булгач. Инде әби белән бабайлар инде аерылып кайт, бәлки сезнең арагыда нәрсәдер килешеп бетми торгандыр дип әйткәннәр инде. Алар сабыр иткәннәр.
Әти әйткән инде, ярар, карчык, булыр, сабыр итәргә кирәк, булыр дигән. Әти дә сузган инде. Аннары әни бит әле безнең бик каты матур җырларга да яратадыр. Шул һәр вакытта да күңеленә сеңгән җырларны җырлап, кеше янында теге үзен күрсәткәч инде кайбер кешенең инде эшләрдә пошкандыр инде. Көнләшүчеләр булган инде. Әтине бик яратып йөргән апайлардыр инде. Шулай дип әйтәм инде. Бәлки инде аерып алырга да теләгәннәрдер, 9 ел бәбиләр. Теләгәннәр анда инде кияүгә чыкмаганда апалар бар иде инде. Даже мәктәптә классташлар белән кайтканда берсе әйтә, менә Кыям абзыйның аты шунда, шуларның ишек төбендә тора дип әйткән мәлләрендә ишеттем инде. Мин аны ишетмәгәнгә салышып кайтып киттем инде, күрмәскә салышып. Шундай әйберләр булгалады инде ул тормышта. Тормыш бит ул. Диңгез төбе юк, күренмәй. Ләкин ишкенә булмасын, менә бит гаиләне саклаганнар. Гаиләне сакладылар. 64 ел бергә гомер иттеләр. 64 ел. 64 ел. Менә әтиебез шунда бер ел сабыр итмәде. Сабыр иткән булса, 63 еллыкларын бергә үткәрәдер зурлап. 60 еллыкларын бергә үткәрдек инде зурлап. Бит инде бриллиант, той дигәнсез. Бик тырышып, колхозның да бит иң авыр эшләре. Бала чакта әни бит инде алар сугыш елларында алар урманда кескән. Агачын да әзерләгән. Күрше авылларга барып бодайын да ташыганнар. Ат җигеп 9-12 яшьләрдә бит ул. Кыз бала бит инде ул. Аны әлбәттә ул картайган көнне аягың да сызлый, кулларың да сызлый, ширләрең дә күбәя. Инде 2-3 инсульт кичерде инде ул. Менә әни, алар барса да шул без балалар инде яшәсен дип шул тыеп, сабыр итеп инде җыенган. Үлем белән көрәшкән вакытларында тартып алып кайттык, калдык. Үлем тырнакларынан тартып алдык. Әни, иртә әле син. Әле балаларың күрәсең бар әле. Безнең балаларын күрәсең бар әле дип. Тартып та шул үлем тырнакларын алып калдык инде бик күп мәртәбә. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Казан халык сәнгате техникумы директоры Рушания ханым Саубанова. Без аның кызыклы язмышы турында сөйләшәбез. Рушания ханым, менә балачак, әлбәттә ул нинди генә булмасын, иң рәхәт, иң күңелле чак булып истә кала, чөнки әти-әни итәгендә үткән, туганнар белән бергә үткән балачак инде ул тормышның матур чоры, сүздә юк. Ә менә язмышның беренче сынаулары белән беренче әйтик инде сынау дип әйтүем инде мин әйтмим, шундый катлаулы авыр баш күтәрмәслек хәсрәтләр турында сүз бармый. Тормышның инде баскычларын үтә башлаган чорыгыз кайчанрак башланды? Мәктәптән соң мыгайын? Мәктәптән соң инде минем авылдан китәсе килмәде. Авылдан китәсем килмәде. Әни инде мине мотоциклның люлькасына тертеп утыртып, бар апаңнар янына калмыйсың авылда, минем кебек җир сөрергә барасың, китәсең, укыйсың дип шулай куып җибәрде инде. Безнең бит инде укуны бетергәч киттек, зур уку йортларына да кирип карадык инде без. Аннары әниебез шул чирләгәч кайтып, әнине карарга туры килде. Шул вакытта инде безне шул ачысы әйтеп кайтарып җибәргәннәр. Без аны белмәдек дә бит инде. Үзебезнең классный җитәкчебезгә әйттек инде. Менә әни чирләп китте, әле кайтасы бар, әле карыйсы бар дип. Ярар, кайтып кил. Шул бер ай үткәндә инде артымнан кәгазь килеп җитте. Бу кайсы вуздан бу? Бу Пед университетының вузында, анда музыка факультеты иде инде. Казан. Казанның. Аннан соң шуннан инде мин киттем Чаллы якларына. Анда бит ноябрь айында беркем дә сине көтеп утырмый, вузлар ябык. Шунда инде мин кирдем двигатель заводларына инде эшкә, заводына. Шунда заводта эшләдем. Училищены бетердем. Аннан соң завод янды бит. Шундай тормышлар безгә эләкте бит, авыр заманнар. Зарплаталар юк, зарплаталар түләнмәй, бик кыен заманнар иде инде. Попутныйлар белән авылга кайтасың, аннан инде шул, яни он бирә, ипи бирә, һәм башкасын шул кулың белән күтәрәсең дә китеп барасың инде, ашарга эчәргә. Автобуста нәрсәдә йөрергә акча юк. Тагын шулай остановкалар буенча барып, бер остановка үтәсең дә, икенчесенә утырасың, тагын бер остановка үтәсең дә, икенчесенә утыра, менә шулай итеп. Шулай тормышлар башланды инде. Аннан соң ютазага китеп, шул культурага кирип киттем инде мин. Анда да әле мин заводларда эшләдем. Аннан соң укырга кирәк дигән максат куйдым, әйтәм, болай булмый. Кеше белән әле мин заводта эшләгәндә дә, анда комсомол секретарында булып эшләдем. Оештыру ул вакытта ансамбльләргә җырдым инде, мин җырладым инде. Аннан соң монда урысуга килгәч шулай
культура белән мөнәсәбәтем күбрәк булды инде. Мәдәният юлын сайладыгыз инде. Ничектер шулай күңелемә тартты инде. Чөнки мин шул авылдан киткәндә иң беренче җырымны яздым. Әй, нигә сеңәнкәй, сәлам хатларың юк, күңелемдә минем тыңгы юк дип. Шушы җырларны язып, аны инде безнең Габделфәт Сафин башкара инде хәзер. Венера Ганеева ул җырларыбызны җырлый инде. Сүзләрендә, музыкасында, киендә барсында үзем шулай иҗат итеп. Шу иң беренче җырым дисез. Килеп күрсәтегез әле, җырлап күрсәтегез әле. Юл җитендә ялгызын арат кебек, затып калдың әнкәй боегып, ах нигәсең әнкәй, сәлам хатларың юк, күңелемдә һаман тыңгы юк. Менә шушы җыр. Сезгә җырчы булып китәсе калгандыр бәлкем. Шуннан да артист булып теләге бер дә тумадымы сездән? Мин артиста булып алдым инде, Замирәкәй. Ягъни профессиональ сәхнәдә җырлап китәргә дип әйтәм инде. Менә шул урысу бистәсенә барып бит инде урнашкач, анда эш ансамбль бар иде. Алар барысы да урыс ансамбльләре иде. Бер арасында инде шулай конфликтный ситуациялар булар. Ничектер берләшеп концертларда куя алмыйлар. Мин баларны үзара көндәшлек көчле буларды. Мин баларны җыештырып алдым да, Моңсар ансамбле төзеп куеп, без инде бөтен Татарстан, Россия төбәкләрендә гастрольләр итеп бердик. Безнең ансамбль ул чын тавышка, чын клавиатуралар белән, гитаралар белән чын ансамбль инде ул. Вот, менә шунда мин бу партияны менә бу җирендә гитара уйнарга тиеш, монда клавишны куябыз, монда баян партиясы дип менә шулай үземнең образование юк, шулай куядыр инде. Тыймлау белән, Ишетү сәләте көчле иде миндә. Ишетү сәләте белән шулай партияларга куеп, бик күп җырлар язам. Ничек кирип киттегез сез җитәкче хезмәтенә? Мин шул химзаводта эшләгәндә, анда Зинур Халявич дигән директор инде, шул ансамбльне безне берләштереп үзендә оештырырга булышты. Шул ансамбльне шунда күтәреп чыккач, аннан соң ул вакытта бит инде глава администрация күреп алып, нишләп бу бер заводта гына уйнарга тиеш, бу ансамбльне районга күтәрик дип, мине шул культура, мәдәният йортына итеп, әле анда заводелом итеп куймакчы иделәр, минем образование юк, мин бармыйм дип бармадым. Старший методист булып шунда эшләп киттем район мәдәният йортында. Һәм шушы ансамбльләрне инде бергә җитәкләшеп, анда безнең ансамбльдә урыслар да бар, татарлар да бар. Шулай итеп дөнья гезеп йөрдек без. Гастроль тормышын үттек. Артист шулпасын үттек. Артист шулпасын бик күп эчтек. Мин ансамбль белән җырыйм, концертлар куеп кайтам, ул вакытта бит акчалар да юк. Халыкка менә безнең аракылар белән биргән. Орлыклар, анда семиналар белән шулай биргән замана. Без бит инде акчалар эшләп кайтабыз инде гастрольдән. Районга кайтарып бирәбез ул акчаларны. Без инде менә гастроль иткәндә, безгә килеп кушылдылар Башкирияда йөргәндә Фәнвали Әхметов. Алар белән шундый матур концертлар оештырдык без. Аннан соң безнең ансамбльгә шул глава бик ярата иде инде аны. Алып кайтты Әлфис Кыямовны. Ул шул баянист булып инде ансамбльгә шундый без бик зәвыклы иттереп татар шундый ансамбльләрне, халкына, хатын-кызларына хас булган киемнәр тектерәләр безгә. Үзебезнең акчаларыбызга, үзебезнең эшләгән акчаларга. Тегеп, без шул районның йөзек кашы идек. Ул вакытта бит депутатларны сайлау бик авыр замана иде. Шушы концертларга барып, үзебезнең өлешебезне кертеп, шул дәрәү безне күтәреп алып калык инде. Бик ярата иде. Менә хәзер шул ансамбль яшиме ул? Таралды. Сагынасызмы сез артистларыгызны, коллективыгызны? Сагынам дип, алар мине чакырышып таралар инде, бергәләшеп очрашып торабыз. Алар бит инде узган этап. Шулаймы? Бу кеше гомерендә бит ул менә бер этап булды, анда икенче куясың. Анализисыңда икенче этапка үзеңә көч биреп, башка планнар күтәрәсең. Мин һәр вакытта да үземнең тормышыма анализ бирергә яратам. Һәр вакытта да үземнең алдыма яңа планнар куям. Нинди генә авыр вакытлар булса да, мин авырлыкка төшенкелеккә бирелмим. Дугаларымны укып, 99 Алла исемнәреннән сорап, мин һәр вакытта да яңа эшемне башлап җибәрәм. Минем бит инде ул тирнисти булды инде. Үткән гомер юллары ул тирнисти менә. Петришкә сездән нинди җилләр ташлады?
Товка учреждение культуры бар әйбет кішкене. Бір әйбет кенә ханым инде безнең ул министр урынбасары Лилия Сулейманова деген килде безнең Ютазы районына клубларына карарга инде әзерлекләрен. Безнең клублар әзер, кабул иткәннәр. Минем ул вакытта инде институтым тәмамланган. Мин аспирантурада калган. Мин килеп аннары Питрәштә миңа кеше куылган урын булмасын. Кешене алып миңа эш бирә күрмәгез. Кеше урынына бармын дидем. Монда инде Питрәш районында как раз исполняющий обязанность булып эшләгән инде ханым урынына китереп мине куйдылар. Шулай итеп Питрәштә тормыш башланып китте. Анда да әле ярты көн басып тордык машина белән. Машинага бөтен тиеп иптәшем белән килдек. Монда администрация каршында басып торабыз. Безнең кабул итүче юк. Кая барырга белгән юк. Уже кич иңгер-меңгер кыш. Ноябрь бит инде бу. Ноябрь уртасында мен кая барырга? Нәрсә эшләргә? Бөтен көчемне җыеп кирип киттем администрациягә. Пока әле урын тапмадык, менә шунда торып торыгыз дип, без Дом культурада тордык инде бер атна. Анда да теге наштеки бит инде кеше. Шунда яшәдегезме? Шунда Дом культурада яшәдек. Без бер генә кат түгел, 2 тапкыр яшәп алдык Дом культурада. Аннан соң безнең социаль мәсьәләләр белән урынбасары инде. Үзенең вакытлыча инде шул квартирасында торып тордык. Без 9 җиргә күчендек Питрәшкә килгәчтә. Шулай күченә, аннан соң инде бер бүлмә бирделәр инде. Шул бүлмәдә торып, аннан яшьләр программа кирип, иләр салып, шулай тормыш юлларын башлап җибәрдек инде. Язмыш тапшыруын дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Рушания ханым Саубанова. Рушания ханым, иптәшем белән без инде бер районга күчеп йөрдек дип сөйлисез. Әйдәгез әле шәхси тормышыгыз турында бераз сөйләгез әле. Ничек таныштыгыз, кайда таныштыгыз һәм гомумән гаиләгез хәле турында? Без инде иптәшем белән шул Ютазы районы Урысу бистәсендә таныштык. Ул армиядан яшь егет кайтып керде дә, безгә баянист булып шул ансамбльгә килде. Мен бит инде ул вакытта инде шул мәдәнияткә килгән идем, мәдәнияттә эшлидем инде, район мәдәният йортында. Аны шулай эшкә кабул иттем. Гастрольләрдә йөрибез, карыйм, бу җегет шундый бик төпле, акыллы, күп сөйләшми, үзенең эшен эшли. Мен бит инде җитәкче булган ансамбльнең, ул администратор да мен, билет сатучысы да мен, акча җыючысы да мен. Ансамбль пока ял итеп йокысын туйдырган вакытта бөтенесен инде таң белән барып, кая концерт куйган, шулардан барып акчаларын җыеп кайта торган идем инде. Һәм бу ул вазифаларны миннән тартып алды ничектер. Раушания апа диядер иде ул миңа. Раушания апа, безнең яшь арасы бераз бар инде. Ничә яшьсез, яшь арасы? 7 яшь безнең яшь арасыбыз. И шулай итеп, мин ди иртә белән барып кайтам, сез ял итегез дип калдырадыр иде инде. Шулай әкрен шулай җылы мөнәсәбәтләр кабынып китте инде. Аның карап торам, миңа шундый хөрмәт белән, бик итәгатьле, бик гаиләләре инде аларның тәрбияле, кешегә ихтирамлы шундый гаилә. Аллага шөкер, менә хәзер 22 ел бергә тормыш итәбез. Безнең дә әни тормышын үттек мин. Шулаймы? 9 ел балабыз булмады. 9 ел шулай юк. 9 ел шулай булмады. Аннан соң инде шул балаларны югалтулар белән бит инде безнең. И үзебезнең менә хәзер медицина бит инде көчле. Шул экосистемасы безнең шул яктан без балабызны алып кайттык. Ярдәме белән, эколь ярдәм белән. Менә шушы вакытта сез әниегезне шушы вакытта гына аңладым дип әйтә аласызмы? Мин электә әнинең һәрбер җылаганын, шигырьләрен мен күп әнинең җылаган вакытта язган шигырьләрен киченә вакытта язадыр инде. Аларны инде менә пенсиягә чыккач инде утырып бер китаплар язырмын, Алла теләсә. Киләдер әйтәм, әнинең тормышын үткәч күңелемә тагын да авыррак булды, әлбәттә, бик авыр булды. Ул үз башыннан үтмәгән кеше аны аңламыйдыр инде, үз башына төшкән кеше генә беләдер ни дәрәҗәдә авыр икәнен. Ул менә шушы гаиләне саклап калу куркынычы булдымы менә бала булмагач 9 ел дәвамында? Мин инде дүмгә барып, балалар караштырып йөри башладым, иптәшемә дә әйтмичә. Анда кайттым да инде ничек башларга, кайсы яктан белән бит инде ул чит кеше балаларын только үзенеке генә булырга тиеш. Яшь арасы да зур бит инде. Аннары икенче яктан уйлап куясың. Яшь бит инде бу, бәлки башка кешегә карап баласы булып шулай булса дип тә андый уйларда булмады түгел. Булды инде. Ну, сабыр итәбез, безнең үзебезнеке була, әнисе. Сабыр итәбез. Ул шулай диде.
сабыр итәбез дейді. Бабай түзген бит әле дейді. Мен дә түзәрмен дейді. Менә шулай. Аннарысын минем теге внимательныйлар булганда инде берсендә бер врач миңа видеозапись ясап, тоже акчасы заман бит иде. Аларның хәлләре авыр булгандыр. Мин бер кемне дә яманлап әйтәсем килми, но гыйбрәт булсын дип әйтәм. Шул видеога төшереп мине ничек операция ясаганны миңа сатыргап кергән. Ул вакытта бит миндә дә акча юк. Анарда да акча юк бит инде. Менә мин нинди операция кичер үткәрдем, сезгә ясадым. Шундый авыр булды операция. Ну, сезнең балагыз булмый инде. Но менә шул кассетаны сез карарсыз, нинди хезмәт икәнен күрәсез дип миңа кассета сузды инде. Мин шул кассетаны алдым да аңа таба җибәрдем. Пәрдегезме йөзенә? Йөзенә җибәрдем дә инде ул шилпәрәмә килде инде ул кассета. Минем балам була дидем. Сез Ходай Тәгалә түгел бит миңа. Шик куярга дидем. Ана мәйтәм Аллаһ Тәгалә генә бирсә бирә дидем, но минем балам була дидем. Сез анарга мәйтәм шик куярга тиеш түгел дидем. Ул видео белән ул нәрсә эшләргә теләдең? Ул видео сезгә нәрсә бирәсең? Сатып бирәсе килгәндер инде үзенең хезмәтен. Видеосын яздырып кертеп. Ул бит инде сезнең ярагызга кагылу дигән сүз бит инде ул. Әлбәттә, әлбәттә. Алмадым да, карамадым да. Мин аны оныттым да инде. Ай. Оныттым да инде. Бик авыр вакытлар булды инде. Шуннан аннары менә бит карап торасың. Миңа һәр вакытта да менә нәрсә уйласам, төшемә керә дә икенче көнне шул әйбер кабул була. Хәзер берсендә шулай төш күрәм. Бала сүйү менә кичкенә генә баланы тотканмын, миңа шул медицинский ниләрне күрсәтәләр инде. Шул неформальный формада табу әйберләрен күрсәтәләр. Әйтәм, бу нәрсә инде бу? Бу нәрсә инде бу? Шулай иттереп, менә шул Алланың ярдәме белән шулай баланы. Шуннан икога барырга карар кылдыгыз инде. Калдык, әйе. Без башта Мәскәүләргә дә йөреп карадык инде, бик күп йөрдек инде врачларга. Больница юлларын бик күп таптадык инде. Анда бит бушка гына кабул итмиләр ул. Әлбәттә. Һәр вакытта да. Барсына акча да җиткерергә кирәк, авырлыклар да күп. Акчалар да җитми. Шулай иттереп, Аллага шөкер. Мәскәүгә барган, анда профессор Матвеева дигән менә монда инде безнең Казан кешесе күреп алды да безне. Минем бик кайфларым төшкән момент булгандыр инде. Сез каян ди? Без әйтәбез Казаннан. Нишләп бирисез? Мен әйтәм, менә шулай безне мәйтәм планга куярга телиләр. Акчагыз күпме әллә диде. Менә бездә хәзер ачыла Казанда. Килерсез үземә дип телефоннарын язып бирде. Телефоннарын ул вакытта ниләр юк та иде. Мобильный телефоннар. Мобильный телефоннар. Домашний телефоннарын, эш урыннарын язып биреп, мин инде аның янынан китмәдем дә. Гел аның янына җигреп бирдем. Һәм Ходай ярдәме белән шундый Симбелегез дөньяга Симбелебезне дөньяга китердек. Симбелне дә бит әле Мәскәүдән күреп кайттым исемен. Бер врач озын гына чәчле килеп чыкты да, Симбел Имамовна идемсең инде шул учествосы да безгә туры килерәк бит инде. Симбел дигән ишеттем дип әйтәм. Кызым булса Симбел кушар инде дип менә уйладым инде. Һәм менә минем кызымның да теләге киләчәктә менә врач булу. Врач булу дигән ой белән инде ул тырыша, укый. Ничә яшь хәзер кызыгыз? Кызыбызга 12 яшь. Субханалла. 12 яшь, Терек лицейда укый инде ул. Бик тырыш бала, бик сорап, теләп алган бала. Бик тәрбияле, акыллы инде. Әле ул безне дә тәрбияли кай вакытта. Син иде әни директор түгел. Безгә игә кайткач матур гына сөйләш дип әйтә миңа. Кай вакытта тәйбийтә башласам, ул инде кичкенәдән ашаргалар пешерә, иләрне җыеп куядыр иде. Безнең бит инде эштән кайтып керә торган эш түгел бит. Вот, әбиләре бит инде җәй буена бездә тора инде. Минем кайнанам да, үземнең әнием дә, әтием белән киләм. Җәй буена аларга, туйдырдылар булар. Берсенә моны пешер дип. Биленә таяк тоеп, теге безгә сөйлидер инде без ишектән кайтып керергә. Берсе моны ашамый, берсе моны сорый дип, шулай иттереп. Шул кызык инде. Иптәшегез музыкант дип әйттегез бит инде. Бүгенге көндә дә шул музыкант һөнәрен дәвам итәме бүгенге? Юк, иптәшем, ул инде Елабуга училищесын бетереп, институтны бетереп, аннан соң инде тагын муниципальное образование, бик күп инде институтларын бик күп бетерде, укыды, тырышты. Без аның белән бергә эшлибез. Бергәләшеп һәр вакытта да без культурада да бергә идек инде, ансамбльдә дә бергә бардык. Бергә эшлибез, бергә җырлап, эшләп ятабыз. Мин дә урынбасар булып эшли инде, бөтен хозяйство эшләрен алып бара инде. Еш кына менә психологияда карасаң, ират
кеше, мәсәлән, хатынна директор икән, ир-ат ниндидер бер баскычка түбәнрәк икән, ул мөнәсәбәтләрдә чагылмыймы сезне? Юк. Ул бит БТИ начальнигы булып эшләде. БТИ начальнигы булып эшләгәч, ул минем күрде эшемнең авыр икәнен. Менә ул минем ничектер бер фәрештә кебек саклап, яклап, һәрвакытта да нинди авыр моментларда булса да үзенең акчалы эше, шушы акчалы эшне ташлады да, мин сине бу авыр эштә калдырмыйм дип ташлап килде минем янга. Мәйтәм, Илмир, юк инде мәйтәм, монда бит синең бит тормышны апарыр өчен мәйтәм акчалар кирәк бит инде, булай булмый инде дип. Тә карадым, тегеләй дә әйтеп карадым. Юк, карчык булай булмый. Син монда бер үзең күтәреп чыга алмыйсың диде. Миңа нинди должностьта ярый диде. Бергәләшеп күтәрәбез дип. Менә ул мине хәзер дә әйтәм инде 98% эшемне эшли ул минем. Киңәшчем дә, ярдәмчем дә, сердәшчем дә. Мин апаларыма сөйләмәгән серләремне дә анарга сөйлим. Безнең арадан бер кайчанда сүз дә чыкмый, туганнар арасына да. Киңәшне дә ул миңа күбрәк биреп тора инде. Ярдәм дә итеп тора. Менә безнең халыкта шундый менталитет микән инде ул. Халыкта шундый фикер бар. Ир-ат өлкән булырга тиеш, хатын-кыз яшь булырга тиеш. Шәхсән минем үземә дә еш кына шушы сүз белән ничек әйтим инде, очрашырга туры килә. Ничектер гаепләп әйткән кебек әйтәләр. Ничектер мин ирем миннән яшьрәк булган өчен мин ничектер гаепләмәкче булалар начар гамәлдә. Менә бу шул кадәр тирән ялгышлыктыр дип уйлыйм. Шулай бит? Чөнки ул ир-ат белән хатын-кыз арасындагы яшь аермасы ул гаилә эчендә генә сизелергә мөмкин. Ул бит инде җәмгыятькә аның бернинди зыяны юк бит. Шулай бит? Бернинди зыяны юк аның. Һәм ул гаиләдә дә ул сизелми дә ул андый аерма. Юк, сизелми. Чөнки кайбер кешеләр бит, булар шундый кешеләр, үзләрен 90 яшьлек иттереп хис итә торган. Яшь кешеләр әймә менә, ой, мин карт инде дип. Мин әле яшь, мин әле 18дә. Әлхәмдулиллах. Безнең алай аермабыз да юк. Аннарысын мин анарга менә һәр вакытта да өстен итеп карадым. Бер әйберне дә анардан киңәшмичә эшләмәдем. Һәр вакытта да киңәшеп, эшемдә дә, иемдә дә, гаиләмдә дә бөтен әйбернең белән киңәшмичә бер нәрсә дә эшләмәдек. Чөнки без тормышның инде бер пот тозларын ашап күтәрелгән кешеләр. Безнең инде теге минем кайнанам да бик әйбәт булды. Менә кайнанага сүз әйтмәдеме? Өлкәнрәк килен дип, аңлай сүз әйтмәдеме? Берни дә сүз әйтмәде. Даже чырайына да чыкмады. Аның бит теге кешенең күңелендә була, телендә булмаса да, күңелендә сизелә бит ул энергетика. Ул бары сизелә. Даже андай бер дә сизелмәде. Шул хәтле менә миннән дә бәхетле кеше юк дип әйтәм. Чөнки ир белән кайнанадан улың балам 9 ел булмаса да, бер дә миңа даже ишеттермәделәр дә. Моның баласы юк, моның нәрсәсе юк дип, андый сүзне ишеттермәде. Чөнки безнең үзебезнең шундый мөхит булгандыр инде ул. Һаман без эшләдек, йөгердек, тормышны килергә тырыштык, квартиралы булыйк диде, машиналы булыйк дидек, бөтенесен килергә тырыштык бит инде. Вакытыбыз да булмагандыр бәлки. Ул урамый ул, Рушания ханым. Ул никадәр генә вакытың тыгыз булса да, ул сөйләгән кеше ул сүзне бары ишеттерә ул. Шул кызулыкта бары сүз килеп ирешә ул. Менә 22 елда. Юк, 22 елда яшәдек, алар җәй буена миндә инде, бездә инде һәр вакытта да алар туганнарына да инде әни барып кайта инде, менә кайнанам инде. Бер кайчанда менә шул хәтле Илмирне дөрес итеп тәрбияләгән ул, бөтен баласын дөрес итеп тәрбияләгән ул. Кеше үзенә охшаш кешеләрне үзенә тарта диләр бит. Бәлкем сез үзегез шундый яхшы булганга, үзегез шундый тәрбияле булганга, шундый кешеләрне бәлкем сез җәлеп итәсездер. Уйлагансыз бармы шул? Күп теге сүзне ишетмәскә кирәк. Куйган максатыңнан алга барырга кирәк. Аннарысын бер кайчанда кешене рәнҗетмәскә кирәк. Адәм баласына бит инде һәр вакытта да таш белән атканны аш белән ат дип әйтә инде. Миңа әтиянем һәр вакытта да шул сүзләрне әйтеп килде. Мин шушы максатымны югалтмыйча һәр вакытта да аш белән ата тордым. Һәм миңа Ходай Тәгалә иеп бирде. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумы директоры Рушания ханым Саубанова һәм безгә үзенең тормышының, язмышының кызыклы да, авыр да, катлаулы да вакытлары турында сөйли. Сез шушы Питрәч җирлегенә килеп, мәдәният бүлеген җитәкли башлагач,
Зур эшләр башкарылды, әлбәттә. Бу инде Битрәч районында яшәүчеләр дә беләдер инде, мәдәният инде күтәрелгәч. Һәм язмыш бит әле сезгә тагын яңалык әзерләп куя, шулай бит? Әлбәттә. Инде 2005 елда Зиләр Химияның шул клубларына килеп карап китте дә безнең. Ул вакытта шул карау бар бит инде, район мәдәни йортын ачтык та. Бу миңа әкрен әйтә, мин сине тик Казанга алып китәм әле, кыз иде. Әйтәм, башык мигәле Зиләр Химияның әйтәм, әле монда эшләр без күп дип. Шулай әкрен генә ул мине тарта башлады инде Казанга. И көннәрдән бер көнне шул чакырып алды да миңа әйтә, менә ди бер зур объект ди, универсиадага әзерлисе бар ди. Шушы объектны без сиңа бирәбез ди. Һәм китереп утырттылар шул училище, ул вакытта бит инде ПТО бит инде училище. Мин әйтәм, мин кая килдем, кирдән киттем яна Зиләр Химияның, әйтәм, бу минем эш түгел. Мин бу әйберне алынмыйм да, эшләмим дә. Бу миңа инде стәл сугып, син эшләмәсәң кем эшли аны? Хәзер 13 елда универсиада килеп җитә, безгә сувенирный продукциялар әзерләргә кирәк. Синең эшең бу. Эшлисең, бергәләшеп, ярдәмләшәм, эшләрбез, давай, кызый, җиңең сызганып диде инде. Шуннан менә алынды мин шушы училищены күтәрергә инде. Анда аның мин килгәндә инде аларның аккредитацияларының срогы беткән, лицензияларның срогы беткән. Укытучылар отпускыда, лицензиясыз балаларны җыйганнар. 40 якта кырылып 2-3 ай буена мин прокуратура юлын таптап, мен әйтәм, ничек булса да кайларга китем икән дип җылаган көннәрем дә күп булды. Әлбәттә, борчулар күп булды инде. Чөнки бит инде ул шундый культураны күтәреп кенә бетергәч, монда яңа эш башларга кирәк. Үзең белмәгән икенче сфера бит инде монда. Образование буенча шул лицензиясе юк, аккредитациясе юк, училище, балаларны җыйганнар, кая барга кергән юк. Прокуратура чакырып йөртә башлады инде. Прокуратура юлларын таптап, аннары соң бит, ну заманасы да бәлки шундыйрак булгандыр инде. Укытучыларның белемнәре җитеп бетмәй. Аннары соң яңа федераль стандартларга күчәбез. Ул федераль стандартларның нәрсә икәнен дә белмибез бит инде монда күбез. Киридән һәрберсен укытып, үзе Мәскәүләргә барып, укып кайтып, яңа программалар төзеп, яңа алымнар белән шул укыту методикаларын кертеп, башлап җибәрдек инде. Аннары лицей статусына күтәрдем инде мин. Аннары универсиадалар китте инде. Монда күпме продукция ясадыгыз? Анда продукцияларның чыкрый булмады инде. Чөнки безнең инде әле Америкадан да хәзер заказларыбыз, әлегә хәтле шул универсиада вакытында калган заказларыбыз һаман безгә заказ биреп торалар. Нәрсәләр ясыйсыз? Читекләр, күн мозаикасы белән эшләгән эшләмәләр инде, күзлек савытлары, вак-төякләр инде, портманалар инде, аннары соң чигү әйберләре, күлмәкләр бит инде менә милли бизәкләр белән төшерелгән элементлар белән безнең бит инде художник по костюму укытабыз инде, зәркәнчеләр, ювелирлар, аннан соң тегүче, чигүче, балчыктан ясаучылар, дизайнерлар, һәм мастерлар инде, халык сәнгате һөнәрләре, сәнгатьчеләре мастерларын әзерләйбез. Безнең инде хәзер бармаган җирмәгән җиребез дә калмады. Инде чит илләрендә аркылы буйга. Сезгә бит киресенчә яңа мөмкинлекләр ачылган дигән сүз бит. Әлбәттә. Һәм 18 елны безнең техникумыбызны инде президентыбыз да килеп карап китте. Һәм бик зур максатлар куеп безгә акчалар бүлеп биреп, ресурсный центр ясады. Әлбәттә, аны теге сөйләргә генә җиңел инде, авырлыклары күп булды. Аның бит әле укыту йортларының бит әле аның тикшерүләре дә бик күп. Төрле тикшерү этапларын югары сыйфатлы итеп үткәрдек без. Аннары соң акча алган, бүленеп биргән акчаларны дөрес итеп тоту якларында инде бездән тикшереп торалар бит инде. Алары да Аллага шөкер бит инде. Менә шулай итеп, хәзер безнең техникумыбыз инде ул Татарстан гына күләмендә түгел, Поволжье регионында бит бердән-бер бездән кая гына килеп студентларыбыз белем алмый. Россиянең төрле төбәкләреннән, даже инде менә Кытайдан да килеп балалар укыды, бездә белем алып киттеләр. Әле генә менә без булып кайттык инде Какан шәһәрендә, Үзбәкстанда бөтен дөнья һөнәрчеләре фестивале, һөнәрмәндләр фестивалендә инде. Анда без Россиядән 9 гына кеше чакырылу иде.
Өзебезнең алдан инде җибәргән положениелар буенча әйберләребезне безне сайлап алганнар. Шунда зур фестивальдә катнашып кайттык без. Менә шул Хәнәчеләр фестивалендә инде без Татарстанның гына түгел, Россия күләмен күрсәтеп кайттык. Хәзер инде универсиаданы үттек бит инде безнең Казан хәзер бик зур мероприятиеләрне үткәрергә бит инде аның хәзер тырышлыгы, сәләтлеге бит инде бар. Аннарысын чемпионат WorldSkills'та бит инде катнашып, безнең балаларыбыз беренче урыннарны алып, инвалидлар арасында үтә торган Обилимпикс чемпионатында инде безнең студентларыбыз беренче урыннарны алып, зур дәрәҗәләргә ирештек инде. Хәзер безнең техникумыбыз инде ул Татарстанның гына түгел, Россиянең йөзек кашы. Без инде 100 иң яхшы учреждение исемен алдык. Булар барысы да бит сезнең тырышлыгыгызның нәтиҗәсе. Шулай бит? Минем генә дип әйтмәс идем. Ул безнең коллективның тырышлыгы. Ул безнең Җитәкчедән тора барбыр да. укытучыларның әлбәттә аларның менә шушы үзгәрешләргә бирелүләре, үзләренә мин бит әле Питрәштән килеп йөрим. Шушы училищега Питрәштән килеп йөрим. Ә минем теге Гвардейскийда тора торган бинаны күчерделәр инде 34-й ул техниклар урамыннан ерагайды бит инде. Гвардейский тирәсендә торучы укытучылар без анда барып укытмыйбыз, безгә ярак диләр. Ә миңа әйтәм, тагын 20 километр өстәлде. Мин әйтәм, Питрәштән менә тагын 20 километрга әйтәм, ераклыкка барып йөрим әйтәм. Или әйтәм, үзебезнең менталитетыбызны үзгәртәбез. Или әйтәм, мин бит инде тотмыйм, шулай дип кенә әйтеп куйдым инде. Үзгәрделәр, укыдылар, һәрберсе менә Мәскәүләргә дә, Петербургларга да барып, Чебоксарга төрле күргәзмәләргә йөртеп, Рәсәй генә түгел, чит илләргә мин аларның мастерларының любойын тотып җибәрәм, әйтәм. Синең направление, син барып кайтасың, күрәсең. Алар бит опыт алып кайта аннан. Тәҗрибә туплыйлар. Тәҗрибәләр туплап, аннар шушы алымнарны безгә кертеп, менә шулай итеп эшлиләр. Шуннан да тормыш юлыгыз соклангач, менә кеше гомер яшәгәч, артына борылып караганда, инде аны йөзе кызармаслык була икән, димәк, синең бу гомерең бушка гына үтмәгән дигән сүз. Шуннан да сезнең тормыш юлыгыз күпләргә үрнәк булырлык. Ә менә хатын-кыз назлы булырга тиеш, йомшак булырга тиеш дип башладык тапшыруыбызны. Сезнең назлы, йомшак булырга вакытыгыз каламы? Кала. Кала, чөнки хатын-кыз ул бәхетле булырга тиеш иң беренче. Ул мин җитәкче булсам да, мин таләпне куям иң беренче үземә. Икенчедән, һәр вакытта да менә була бит инде кайберләр килеп җитәкчегә барса да, бөтенсе ире дә сөйли, ираты да сөйли, хатын-кызы да сөйли. Кемдер хатыны белән начар тора башлый, кемдер ире белән начар мөгамәлә китә. Сабыр итегез, бер-берегезне аңлап бетерегез. Балаларыгыз бармы? Бар. Балалар турында уйлагыз. Ничек сез мәйтәм, хәзер кырткына мәйтәм тормышыгызны бозасыз мәйтәм. Уйлап бетереп, бер киселгән ипи ябышмый киредән. Балалар турында уйлап, сабыр итә белегез дип чыгарып җибәрәдер. Әлбәттә, менә шушы гаиләләр минем кебек бала таба алмаган укытучыларым бик күп булды. Аларны үз юлымнан җибәреп, шушы ико ягыннан бит инде балаларга кайттылар, ярдәм иттем. Барсына да курыкмагыз дип, алар инде ул нормальный буламы, ул шулай буламы, тегеләйме дип төрле сораулар бирә торганнар иде инде. Курыкмагыз. Әйбәт була, барса да үзегездән. Менә бала тугач ничек менә тәрбияне бирә башлыйсың, сеңдереп. Менә үзегез әйбәт ипи пешерәсегез килсә, аның дрожжиннан башлагыз диядерим. Менә шул дрожжиннан башлап, тәмне ипи пешереп башлыйсың аннары. Мин сен бергә инде булай да, мен тәм син минем Питрәш пәрәмәчем дип йөрим инде. Шулай коллектив әйбәт. Һәр вакытта да төнге 12-дә чакырсаң да алар чыгып эшли торган. Менә коллективның тоже менә шул стабильләшеп китүе. Анда бит әле 40-нчы лицей белән 34-нче лицей бергә кушылып китеп, ике коллектив кушылды. Бераз әзрәк мондай отношениялар да булды инде. Һәрберсенең ул бит философ, психолог, тагын әллә нинди генә хәдәрләр юк бит инде ул җитәкче кешеләр. Менә үземдә бер нинди дә теге һава алырлыкта кешем калмыйча өйгә кайтадыр. Менә Илмирның бер аркама кулын куеп бер сыпыруы, менә бөтен авырлыкларны өй сыпырып ала инде. Карчык сабыр гына нишәтәсең, бөтенесен күңелең аша үткәрмәдә дип әйтә инде ул. Бөтенесен яныңа әйтәм, аннарысын бит инде начар чир белән дә китеп баручы укытучыларыбыз булды инде. Андый әйберләрне дә мин бик авыр кичердем инде. Нишәтәсең, тормыш булгач бер кая да барып булмый. Бөтен
үтә белергә кирәк. Җиңеләйтә белергә кирәк. Тормыш тукталмый икәнен белергә кирәк. Алда синең балаларың көтеп тора, оныкларың көтеп тора икәнен әйтергә кирәк. Урамга чыксам да, һәр вакытта әгәр машина белән күбрәк йөрергә тырышмыйм, җәяү барырга тырышам, әгәр дә якынрак җир икән, бөтен табигатьнең яфракның селкенгәнен дә карап, шигырь иҗат итеп барам юлдан. Ниндидер күңелемә ни салып, һәрберсе менә үземнең укытучыларым да инде. Һәрберсе турында минем һәр вакытта да йылы мөнәсәбәттә. Кеше һәр вакытта да кеше булып калсын. Үзенең кешелек сыйфатларын югалтмасын. Эштә була ул. Ә бит бер карасаң, бөтен тормышың эштә үтә кебек. Ярты гомерең бит эштә үтә. Өйгә кайткач, өйдәге тормышны да яна югалтмыйча, өйдәгесен дә җылы иттереп, ике мөнәсәбәт булырга тиеш. Эшнеке бер төрле, анда инде теге алга бару, омтылу, яңалыклар һәр вакытта да замана белән үзгәрә барырга кирәк. Әгәр дә заманадан үзгәрмәсәң, артта калсаң, бүген бит инде менә студентларны мин кирип тыңлап торам да инде открытый дәресләргә, ачык дәресләргә керәм дә, сиңа үзгәрергә кирәк дип әйтәм. Чакырып алам да инде һәрберсе белән индивидуаль сүз алып барам әйтәм. Син бүген студентлардан түбән хәлдә калып барасың. Син бу методиканы әзрәк үзгәрт, замана белән үзгәр. Син студентлардан ярты башма, бер башка өстенрәк булырга тиеш. Синең белемең югарырак булырга тиеш. Анда инде методикаларны бергәләшеп уйлашабыз, ничегрәк эшлим икән дип шулай кирип киңәшәләр, ярдәмләшәбез. Безнең метод центр шул хәтле булышып ярдәмләшеп тора инде. Замана бит. Әлбәттә шулай. Артка бармый бит, алга бара. Менә сез шундый мәгънәле, шундый тирән фикерләр әйтәсез хәзер. Шуннан да бик күпләр бит иртән чыгабыз да, күзне тондырып, уңга сулга карамый, тизрәк кайдыр чабабыз. Бәлкем шуннан да туктап, яфракларны кыштырдавыннан тыңларга кирәктер. Бәлкем төрле төскә буялган агачларга игътибар итәргә кирәктер. Шулай бит. Шул вакытта гына күңелдә матур хисләр туадыр. Кешеләр ни өчен усалланалар соң? Бәлкем менә әйтәләр бит әле, тормышыннан этләр усаллаша диләр бит, аның җыры да бар урыс телендә бит. Шуның кебек тормыш усалландырадыр кешеләрне. Ләкин кешеләргә үзгәрергә бер вакытта да соң түгел. Туктап, тирә-якка карап, сокланып, шул вакытта күңелдә матур хисләр туа. Ана шул вакытта шигырьләр туа дисез. Бер шигырыгызны укып күрсәтегез әле. Менә минем үземнең туган авылыма язган җыр инде, мин аны шигырь итеп укыйм. Баш чишмәңнең суын эчеп үстем, суларыңның алдым аклыгын. Гел аклыкка, гел сафлыкка таба чакырып тора мине ак юлым. Чишмә моңын йөрәгемә салам, илгә илтеп аны таратам. Туймәтемнең назлы каеннары, кайгыларым минем тараттың. Юлларымда яңа юллар булып, җырларыма җыллар өстәлә. Тик туган як туфрагын сагынып, мәңге сүрелмәслек моң ага. Сагыну юлларыннан кайтам сиңа, җырларымнан салып күперләр. Туймәтемнең горур имәннәре мине нык булырга өндиләр. Шуннан да сезгә киләчәктә менә шулай нык булып, әле тагын бик күп еллар халкыбызга, менә шушы халкыбызның милли асылын, сез бит аны саклау юнәлешендә бик зур эш башкарасыз. Киләчәк буыннарга җиткерү юнәлешендә зур эшләр башкарасыз. Шушы катлаулы да, мактаулы да хезмәтегездә без сезгә уңышлар телибез. Әлбәттә, гаиләгез белән исән-имин булып яшәгез, кызыгызның матур киләчәген күрергә насыйп булсын иншалла. Инде тамашачыларыбызга без рәхмәт әйтәбез бүген безнең белән булган өчен. Сезгә дә зур рәхмәт, вакыт табып шундый тыгыз графигызда вакыт табып килгәнегез өчен. Очрашулар насыйп булсын. Инде без сезнең белән тагын бер атнадан очрашырбыз. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын.